Сәлам, дусларым! Мин бүген Төлке дустым белән күркәләр янына кунакка килдем. Сәлам, сәлам! Күркәләр, җәйнең соңгы көннәре калып килә. Матур җәй көннәре ничек үтә соң? О, бик яхшы үтә. Рамай, син бит табышмакларны күп беләсен, безгә берәрсен әйт әле. Кигән киеменең бизәге бөтен дөньяны ямьгә бизәде. Бу җәй. Бизәкләр без җәй буе үстергән төрле-төрле чәчәкләрдер инде. Әйе, ә чәчәкләрегез дөрестән дә берсеннән-берсе матур шул. Рамай, авылга еш кайтасың. Бу җәйдә иң истә калганы нәрсә булды? Иң күңеллесе ишек алдындагы бассейнда коену булды. Шулай ук спорт мәйданчыгында шөгыльләнү бик ошады. Спорт мәйданчыгы ясады бабай безгә бу җәйне. Ныгытырга куша ул гел кечкенәдән беләкне. Алып кайтып куйды батут, шатландырып һәрберсен. Сикердек анда чираттан, иртән, кич, көндезләрен. Рәхәтләнеп зур таганда икәүләшеп атындык. Ишек алды үләнендә йөгерештек, ярыштык. Яраткан карусель дә бар, анысы берәү генә. Төрледә әйләнгәнем бар, мондые бездә генә. Ай-яй, Рамай! Авылда җәй көннәрен бик күңелле үткәргәнсең икән. Быелгы җәй бик җылы килде. Җиләк-җимеш тә уңды. Мин дә рәхәтләнеп туйганчы чия җыеп ашадым. Ә мин сезгә җиләктән бәлеш пешереп ашата алам. Бәлеш! Ура! Без бәлеш яратабыз. Төлке дустым, ә мин сиңа пешерергә булышырмын. Ә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр!